Зур туган көн Мен аңа ничектер мораль якында әзер түгелем. Һәм ничектер үзем моңа теге лайык түгел дип санадым. Чөнки эшләргә кирәк дип санадым. Хәзер дә әлбәттә бу теге мин пьедесталга менеп җиттем һәм югары югәрләр яуладым да шуңа күрә эшлим түгел. Бу минем эшләгән эшләремә нәтиҗә ясап, билгеле бер җиргә барып җиттем, билгеле бер эшлә барып җиттем, нәтиҗә ясап, хәзер бөтен мин алга барыр өчен ясадым чарамны. концертка кайчаннан әзерләнә башладыгыз? Февральдә әзерләнә башладым. Кыш көне бу пандемия белән булырмы, ябылмасмы, бу видео төшерә кирәк, телевизор төшерә кирәк, артистлар киләләр. Мин иң беренче Искәндәр белән сөйләштем. Кстати, Искәндәрне мин күрдем кыш көне, әкият театрына бардым бала белән. Мен Искәндәр син киләсеңме? Әйе диде. Иң беренче мин киләм синең туган көн концертыңа. Поддержу диде. Шуннан калганда без сөйләшәбез. Искәндәрне аяк җигән. Менә бүген концертка килгән, чыгыш ясарга дип килгән барлык артистлар да сезнең дусларыгызмы? Әйе, монда артык кешеләр юк. Һәрберсе белән минем тормышым бәйле. Һәрберсенең җырлары мин үзем сайладым, алар теге теләсәй җырларны түгел, мин яраткан җырлар. Минем белән бәйле, минем тормышым белән бәйле җырлар, радио белән, кызыклы моментлар белән бәйле җырлар. Монда бер нинди очраклы кеше дә юк. Әлеге чара сезнең өчен никадәр мөһим? Бик мөһим. Бу минем яраткан тамашачыларым белән очрашу моменты. Мин һәрберсенә мең рәхмәтле. Ходаема мең рәхмәтле. Минем өчен бу бик мөһим. Әбием минем монда. Син Самиха елыйча. Әбием монда, әнием монда. Сезнең тормыш девизыгыз нинди? Тормыш девизы алга. Алга теге егылсаң да торып басырга да алга әби эшләгән яратып торган сүзе бар. Нәрсәдә булса да баш ярылып күз чыкмаган әле. Менә бу тормыш девизы. Нормально ди мин Аллага шөкер, яхшы булды. Аңлашыла, сез актив тормыш алып барасыз. 21 гасыр таләпләре буенча да төрле аккаунтлар алып барырга кирәк, төрле кушымталарда утырырга кирәк. Ничек барысына да өлгерәсез? Бик авыр миңа, бик авыр. Минем администраторларым бар, минем ярдәмчеләрем бар, директор җавап бирәм, мин үзем түгелме. Ләкин барыбер дә бүтән текстларым үзем язам. Мин бер ни копирайтерларым да юк. Чөнки мин Instagram мин блогер түгел, мин үзем тормышны ачып бирәм. Мин нинди Instagramым шул. Нинди 5 әйбердән башка үз тормышыгызны күз алдына китерә аласыз? 5 әйбер? Ие. Һәрвакыт телефон булырга тиеш. Бер әйбер, икенче әйбер şey булырга тиеш. Хәт нәрсә, кайсы очракта миндә şey булырга тиеш. Өченче носки. Гөлемдә носки, бүтән җирдә, бүтән сумкада, бардачокта. Шампунь. Нәрсә башыма килә шуны әйтәм, шампунь дишә. Бишенче органайзер план белән. Сез үзегезне тәнкыйтьлисезме? Һәрвакыт. Үземне дә кешеләрне дә, менә әлеге концерт башлаганда коллегаларым. Ая, бу микрофон куя. Сезнеңчә нинди адымыгыз яисә вакыйга бүгенге Гөлназ Сәфәрова булуына зур йогынты ясаган? Инде адым әнинең мин 6нчы сыйныфта укыганда әнинең мине тамчы балалар тамчы дип исемләгән балалар тапшыруын кастингына алып бару. Шуннан башланды. Алдагы сорауым драйв яисә күңел тынычлыгымы? Ничек? Драйв яисә күңел тынычлыгы? Үзегезне нинди мультипликацион персонаж белән күз алдына китерәсез? Фильм. Красавица и чудовище, да, породна красавица, породна чудовище. Әгәр мөмкин булса, нинди чорда яшәр идегез? Хәзергә. Барыбер хәзергә. Барыбер хәзер.